Татар телендәге мәгълүмат чаралары өчен үсеш программасы яңа документ булдыру карарын журналистлар берлеге утырышында кабул иттеләр. Милли матбугат бүген ни хәлдә, кайсы юнәлешләр буенча үзгәреш сорала. Без гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, пандемиядан соң беренче татар матбугатына багышланган утырыш узды. Журналистлар берлегендә күп кенә мәсьәләләр дә күтәрелде. Римзил әфәнде, менә борчыган сорауларга җавап табып булдымы һәм киләчәккә ниндирәк максатлар билгеләдегез икән? Сезне модератор буларак беренче сорыйк әле. Башта әйтим әле. Бу гадәттән тыш утырыш, чөнки мондый утырышлар икенче тапкыр гына булды. Узган елның 22 ноябрендә беренче тапкыр җыелдылар. Татар газета журналларының һәм медиаларның җитәкчеләре, бары тик татар телендә эшләүчеләр һәм аларның җитәкчеләре гадәттә һәм кайбер журналистлар. Шулай булгач, бу татар милли темасы һәм татар матбугатының журналистикасының киләчәге дигән тема иде һәм шул утырыш вакытында бик күп тәкъдимнәр кертелгән иде. Мәсәлән, анда ваклап сату, тиражларны арттыру, милләтләргә нинди милләтне яктырту, шундый мәсьәләләр куелган иде. Бу юлы да шулык состав булды, 33 кеше, монда инде татарча эшләүче, газет, журналлар барысы да шушында иде. Әлбәттә, чит төбәкләр булмады һәм бу юлы районнан булмады һәм үпкәләп тормасыннар, сизделәр анда кызык-мызыклар, Шакировалар, блогерлар булмады. Чөнки мәсьәлә бик җитди. Хәзер бит туган тел мәсьәләсе. Аның буенча комиссия да төзелгән. Татарстанның юбилее да бар, 100 еллыгы да бар. Шушы шартларда нишләргә соң татар матбугатына? Һәм әлбәттә соңгы абуне вакытында 5%-ка төшкән подписка саннары, татарларныкы 3 тапкыр күбрәк тә кимегән. Шулай булгач, анда тикшерә торган мәсьәләләр күп булды һәм минемчә аның эчтәлеге яхшы нәтиҗә бирде һәм бу турыда бүген без сөйләшә алырбыз. Һәм иң мөһим элементда бит мәсәлән шул дәүләт басмалары да һәм шәхси басмаларга да игътибар бирелде. Аларны бит әле аерып куялар иде. Радик, менә дәүләт басмалары нәрсә борчый икән бүген? Шунда шул, бу гадәти булмаган дип әйтү шул инде аның. Монда тип-тигез булды. Зур хөрмәт белән ана монда утырган Илфат Файзрахманов, безнең газет, Акчарлак газетының җитәкчесе Рузилә Сафина һәм матбугат.ру сәхифәсенең порталының җитәкчесе Данил Сафаров һәм башкалар булдылар. Кызганыч, Рузилә ханым безнең белән элемтәгә чыга алмады, ул Римзил әфәнде. Кызу фикерле Искәндәр Сираҗи да аяк терәп, дәүләтнекеләр белән һәм Татмедиа җитәкчесе Айдар Салим Гараев, Шамил Садыйков һәм Илшат Юнус улы Аминов белән шулай тигез һәм бернинди каршылыксыз сөйләштеләр. Чөнки безне милләт берләштерә, туган тел берләштерә, тарих берләштерә. Шуңа күрә бу гадәттән тыш очрашу була дип әйттем. Радик, дәүләт басмаларын бүген нинди берәк проблемалар, мәсьәләләр борчый икән? Монда аерып карарга кирәкмәдер. Дәүләт басмалары, шәхси газетлар, безнең проблемалар барысы да бер инде алар. Беренче рәттә абунәчеләр, подписка, почтаның эшчәнлеге, сатуга чыгару, газета журналларны үз продукциябызны. Ягъни монда аерып карарга кирәкмәйдер. Илфат әфәнде, менә бу пандемия дип әйтәбез инде, күп кенә өлкәләргә зыян салды дип, бу мәсьәлә шулай күтәрелде дип беләм. Менә ничекләр йогынты ясады икән аерым алганда шәхси басмаларга бөтен дөньядагы бара торган вазгыять? Бу очрашудан бик рухланып кайттым һәм бу безнең беренче очрашуыбыз гына түгел. Татмедианың элекке җитәкчелеге дә безгә кымышау итмәде иде үзе. Ләкин безнең белән киңәшләшү, ничектер уртак фикергә килү, аралашу җитми иде. Менә Татмедианың бүген җитәкчелеге безгә илтифат күрсәтә, безнең белән гел очраша, шәхси басмалар белән дә без үзара киңәшләшеп яшибез, эшлибез. Чөнки безнең максатыбыз бер бит. Дәүләтнеке булсынмы, ул шәхси басма булсынмы, безнең максатыбыз бүген көндә без зарланабыз, почта эшләми, тиражларга кирәк, проблемалар зур. Әлбәттә зарланып кына яшәп булмый, хәрәкәт итәргә кирәк аларны төзәтү өчен. Без хәрәкәт итәбез һәм бергәләп хәрәкәт итәбез бу мәсьәләдә, юнәлештә инде уңышларыбыз бар. Ләкин төп максатыбыз безнең милләтебездә үз ан тәрбияләү. Кызганыч каршы бүгенге көндә бик күп кенә әби-бабайлар оныклары белән генә түгел, этләре белән дә урысча сөйләшә бит. Шушы бабуляларның, дедуляларга аңлатырга кирәк, балаларын, оныкларын татар рухлы итеп тәрбияләүне без сеңдерергә тиешбез. Татар теленең әһәмиятен аңлатырга тиешбез. Менә шушы юнәлештә без уртак максатка куеп эшләргә, яшәргә, эшләргә тиешбез.
Шуңа өстәп әйтәсе килә, Айдар Сәлимгәрәев шунда әйтте, менә сез пандемия аркасында бирелгән 18 миллион ярдәмне без бөтен медиаларга да бүлдек, хосусиларга да, дәүләтләргә дә. Сез ул кредитларны алдыгызмы? 2%-лы шундай льготалы кредитлар, ул әз булса да кечкенә редакцияларга файда була. Алдыгызмы дигәндә кайберәүләр алмаган икән. Чөнки аның хисаплары, ниндидер отчет язулары катлаулы була икән. Шунда әйтте, әгәр дә хезмәткәрләрнең 10%-ын кыскартмасаң, бу кредит кайтарылмый дип әйтте. Ышаныгыз диде. Рәхим итеп алыгыз инде дип үгетләде. Монысы инде чыннан шуңа күрә афарин дип әйтә. Илфат әфәнденең андый кәефләре бар иде. Нигә алмаган әйтергә? Ягъни шулай итеп дәүләт менә татар милләте, татар теле файдасына эшләгән медиаларга да барсына да дәүләтнеке түгел дип тормыйча шушы эштә ярдәм итәргә тырышкан. Һәм монда ярдәмнең башланганы һәм журналистлар берлегенең ветеран журналистларга бу юлы яхшы гына шушы апрель айында теге продуктлар таратуы, өлкән яшьтәгеләр инде бу Айдар Файзрахман Илфат кебек яшь түгел, менә минем яшьтәгеләргә шундый булды һәм башка андый яхшы мөнәсәбәт булуы, әлбәттә хәтта шундый кыю фикерле журналистларында афаринен әйтте. Һәм анда максатлар да билгеләнде. Әлеге утырышта әйдәгез әле берлек рәисе һәм Яңа Гасыр телерадио компаниясының генераль директоры Илшат Аминовка да сүз бирик. Сүз татар матбугатын һәм масса күләм чараларын үстерү, татарча укый торган, татар телене белә торган, татар телендә иҗат итә торган балаларны туплап, аларны журналистика профессиясенә юнәлтү. Өченчесе татар аудиториясын үстерү һәм яңа чараларны кулланып, интернетка да чыгып, бөтен формаларында табып, татар аудиториясын белән бергә татар матбугатына да үсәргә. Менә шундый максатлар куйдык. Алмаз, менә әлеге Илшат Юнусовичның әйткән сүзләрендә миңа бер фикер ошады. Нәкъ менә мин дә шуны алга сөрәм. Ул татар матбугатын, татар телен саклау дип әйтмәде, татар телен, татар матбугатын үстерү диде. Менә зарланабыз, без сакларга кирәк ди. Нигә аны сакларга? Әгәр дә без аны үстерсәк, аны сакларга кирәк булмаячак. Үстерергә кирәк. Бар безнең милләтебездә, матбугатыбызда, телебездә бар дигәннәр, аны үстерергә генә кирәк. Менә мин сакларга дигән фикер белән беркайчан да килешмим конкрет. Инде бу шуңа килгәндә бар безнең конкрет планнар, конкрет максатлар һәм глобаль масштабта. Бүгенге көндә хәл итәсе, менә шул ук тиражны әйттек, абонентны әйттек, почта эшчәнлеген әйттек. Алар акрынлап кына эшләп киләләр. Бу ел менә мин үзем әйтә алам, почта хезмәткәрләрен артык зарлану юк, ләкин электрон язылу аша гына безнең проблемалар булды. Чөнки сайт аша язылганнар безнең почта бүлекчәләрендә теркәлми икән. Шул мәсьәләләрне хәзер хәл итәргә кирәк булачак. Аннан соң сатуга чыктык. Безнең газеталар, журналлар хәзер Казанның башка шәһәрләрдә һәм хәтта районнарда, авылларда да сатыла башлады. Төрле юллар белән авылларга да барып җитә башлады. Ул бәлки инде безнең шулай ук әбүнә компаниясында подписка вакытында бәлки суарда, чөнки килеп тора авылларга, аны кибеттән алып тора мөмкин, ләкин монда инде карарбыз. Бәлки сатып ала, үзләре язылырга теләк белдерделәр, чөнки үзебезне күрсәтергә кирәк, бөтен җирдә булырга кирәк. Бар безнең глобаль проблемаларда инде киләчәктә хәл итәсе шул кадрлар мәсьәләсе, аннан соң берничек тә качып булмый, бүген инде заманча технологиялар вакыты. Яшьләр дә кирәк бит әле монда, талантлы яшьләр. Бүген менә үз сүзләрен әйтә торган һәм тапшыруга әзерләнгәндә без шулай ук Илфат абый белән дә сөйләштек. Әлеге мәсьәлә буенча сүз иреге юк дип әйтәләр. Менә шул ук мәсәлән үзеңнең фикереңне төгәл җиткереп булмый дип, ләкин җиткерүчеләргә менә тыелучылар күп микән бүген, Илфат әфәнде? Әллә инде алай әйтергә җайлырак кынамы эшләүгә караганда һәм яшьләрнең сүзе нинди бүген? Яшьләр киләме үз сүзләрен ныклап әйтә белүче? Журналистика дәрәҗәсен күтәрсә, аның аңа ихтирам арта, һәм аның сүзе үтә торган була. Кызганычка каршы, бу яктан безнең журналистика әлегә аксый. Мәсәлән, безнең гәҗиттәге журналистлар зарлана алмыйлар. Безнең редакциядә һәркем үзенчә иҗат итә, үзенчә эшли. Бары тик аның язмалары профессиональ яктан килгән килешле булырга тиеш. Ни өчен яшьләр юк бүген? Менә хәзер тагын фикерләрне тыңлап бетербез рекламадан соң. Ләкин яшьләр килми диләр. Яшьләр килсә дә сәләтсез диләр. Менә нәрсәгә бәйле икән бу? Заманасынамы, әллә башка сәбәпләр бармы? Заманасы да бар. Менә шушы татар теленең аяныш хәлдә булуы да
моңа сәбәп булып торала. Чөнки менә әйтәм ич, мин инде 60 тула, безне алыштырырга менә яшьләр арасында кирәләр әлбәттә бар. Яшьләр юк дип әйтеп булмый. Ләкин элеккеге кебек пачкалап килмиләр. Штуклап кына киләләр, штуклы табар гына бүгенге яшьләр. Кызганча каршы. Моңа инде безнең менә шушы тәрбияви мәсьәлә, тел мәсьәләсе дә мөһим роль уйный. Һәм яшьләр менә татар телле яхшы гына язучы журналистлар шаккатан татар телен дә рус телендә камил беләләр. Алар рус телендә эшләргә тырышалар. Чөнки рус телендә үзеңне танытуы җиңелрәк, рус телендә эшләүе җиңелрәк. Ләкин татар телендә күтәрү буенча дөрес бүген университетта проблемалар бар, ләкин ничектер республика җитәкчелеге тарафыннан игътибар булганлыктанмы, ничектер бу юнәлештә яктылык күреп булуын белеп кайтты. Мин мәсәлән соңгы киңәшмәдә очрашуда ул сөендерә, ләкин менә шушы һәр курстан бер-ике егет кызны сайлап алырга мөмкин. Калганнарын белмим, журналистика ул шундый авыр хезмәт, аңа сәләт кирәк. Һәм әле киләчәктә бу кадрлар әзерләү мәсьәләсендә тагын да зуррак проблемалар чыкмас микән, юкмы? Моның хакында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, без бүген милли матбугат турында сөйләшәбез. Һәм иң элек видеоязма карап алыйк әле, безнең шулай утырышта катнашкан редакторларыбыз бар, аннары аларның фикере буенча инде дәвам иттерербез. Журналистларны кече яшьтән тәрбияләргә кирәк дигән фикердә 17 түгел 7 яшьтән тәрбияләргә кирәк. Һәм алар үз-үзен фикерләрен әйтерлек дәрәҗәдә булсыннар, камера алдында сөйләрлек дәрәҗәдә булсыннар иде. Университетта журналистика юнәлешендә укучы студентлар да редакцияләргә иҗат көненә дип сирәгрәк килә башлады. Бу әлбәттә аларның практик журналистикасын тартылуына да китерә. Һәм редакция тормышы белән дә таныш түгел алар. Менә киләләр ничектер университет бетерешкә киләләр. Син сорау бирәсең, сез кемнәрне укыйсыз, нинди темаларга язырга теләр идегез, нәрсә белән кызыксынасыз дип. Алар элементар журналист исемнәрен дә атай алмыйлар. Димәк, алар укыганда нинди практик дәресләргә кермиләр һәм Татарстанда чыгучы матбугат чаралары белән танышып бармыйлар. Менә шуңа күрә без бүген шундый тәкъдим керттек, журналистлар белән, булачак журналистлар белән очрашуны яшәйтәсе иде. Ремзил әфәнде, менә бу фикерләрен дәвам иттереп, мәҗбүр итеп буламы журналистларны шул ук, мәсәлән, практика көненә йөрү? Мәсәлән, без укыганда атнасына бер көн бар иде, кемдер йөри иде, кемдер йөрми иде. Мәсәлән, ел ахырында бер-ике язма алып килеп кенә әлеге зачетны куядыр. Кемнәр йөрде, алар инде мәгънәсендә журналистикада үз юлларын дәвам иттерделәр. Менә чын журналистны мәҗбүр итәргә буламы эшләтергә, әллә юк дип саныйсызмы? Журналистны мөхит тәрбияли, нинди коллектив калага һәм нинди укытучысы бар. Менә Алмаз Гафиятов үзе, Айгөл Бәдретдинова, Айзат һәм башка безнең егетләр, кызлар шушы ТМБда эшләгәннәр, алар менә мин сезгә бит журналистика нигезләрен укыттым журфакта. Шул вакытта ук сез беренче яки икенче, өченче курстан йөри идегез. Кемнәр менә иҗади коллективка, мәсәлән, көчле генә коллектив эфирга кирип киткән икән кемдер ТМБга, кемдер Ватаным Татарстанга, шәһәргә, ул шунда шомара инде. Ягъни әлбәттә практикада килә ул һөнәри исталык. Хәтта шундый фикер бар. Кемдер геологлыкка укый, ветеринарлыкка укый һәм яхшы журналист булып китә. Әлбәттә бу кешенең журналист кешенең ике һөнәре булырга тиеш. Берәр дөньяви һөнәре һәм журналистик һөнәре. Шуңа күрә бу әзерлекнең әлбәттә кирәклеге кирәк. Кайбер вакытта эшкә йөреп уку ташлыйлар, аларны куып та чыгаралар. Хәтта бу проблема бар. Көне буе алар мәшгуль була. Шул турыда сүз булды. Бу түгәрәк стәленең башында ук Казан университетының югары мәктәбе вәкиле Рамил әфәнде, Радиф Җамалетдиновның деканы инде бу. Шул Толстой исемендәге филология институтының вәкиле шундый белдерү ясады. Анда да журналистика бүлеге ачыла. Татар теле әдәбияты һәм журналистика бүлеге, ягъни татар телле журналистларны әзерләү. Бит әле журфак элекке бар, Толчинский җитәкләгән коммуникациялар институты бар. Аңа карамастан әле тагы өстәмәдә була. Бу инде бу бюджет урыннары юк теге журфакта. Монда һаманда табылган. Шуңа күрә берничә 22 кеше җыйдык диде һәм хәтта әле 2 укытучы табасы бар диде. Ягъни бер Казан университетында 2 әзерлек потогы булачак. Әлбәттә алар
журналистика коммуникациялар институты бер төрле, безнекеләр тел ягыннан, бәлки әдәбият ягыннан көчлерәк булды. Хәтта шундый өмет уянды. Бәлки шушы сәнгать белән шөгыльләнүче татар факультеты нигезендәге журналистика бүлегендә укучылар әдәби тәнкыйтьне, музыка тәнкыйтен, сәнгать тәнкыйтендә көчәйтеп җибәрәләр. Анысы да кирәк. Ягъни татар журналистикасы өчен кадрлар әзерләүгә игътибар ителә. Хәлбуки әле бюджетный урыннар булмаса да. Ләкин шуңа ахырында өстәп әйтәм, biz менә татар журналистлары дип әйтәбез. Татар журналистларның традициялары мәгърифәтчелек һәм кыюсызлык, артта калганрак, ниндидер заторможенный була. Тегеләр кыю, чит илгә дә чыгып керәләр, заманча, аларның аудиториясы күп дип әйтәбез. Эш бит анда түгел. Журналистиканың кануннары аның бер төрле инде. Шуңа күрә мин әйтер идем, менә тел ягыннан да әлбәттә таләпләр бар, ләкин шул ук вакытта теге татар мәсьәләсен күтәрү, татарны яклау, татарча фикерләү һәм татарның тарихын күрсәтү. Әгәр дә татар тарихын күрсәтмәй икән, татар милләте проблемаларын чагылдырмый икән, ул милли матбугат, татарча чыккан матбугат, газет, журнал яки радио, телевидение нәрсәгә кирәк ул? Ул үзенең миссиясын үтәми. Шуңа күрә без анда әйттек, мәсәлән, Звезда Поволжья газетасы яки Яңа гасыр телевидениесенең 7 дней тапшыруы, әлбәттә ул татарчада чыкса 7 көн дигән әйбәт булыр иде. Ләкин Илшат Әминев, Любимовлар алып барган һәм анда Илзира алып барган тапшыруларның, репортажларның, аларның никадәр милләткә әһәмияте бар. Бит безнең милләттән ычкына башлаган, маңкыртлашкан яшьләребез бар. Аларга нинди телдә эндәшергә соң? Рус телле яшьләргә нинди телдә эндәшергә? Демәк, татар матбугаты ул тел буенча гына түгел, контент буенча да була. Римзил абый, шул уңайдан Данил Сәфәров та кызыклы фикер әйткән иде. Тыңлап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. Журналистикага иҗади бәйге белән кабул итәләр иде. Ягъни яза белүең бер хәл, әмма синең манзараң, синең көнкүрешең, синең кызыксынуларыңны тикшерә торган бер фильтр бар иде. Бүгенге көндә андый фильтр юк, чөнки студентлар бары тик ЕГЭ баллары белән генә килә һәм аңлап булмый. Кеше беләме журналистиканы, дөньяны, көнкүрешне, сәясәтне, җәмгыятьне яки белмиме. Менә минем иң борчыганы шул, яза белергә өйрәтеп була кешене. Матур итеп яза белергә, жанрга, стилистикага өйрәтеп була, әмма кызыксынучанлыкка өйрәтеп булмый. Андый инструментлар юк бүгенге көндә. Шуңа күрә менә журналистларга менә шу кызыксынучан студентларны, балаларны эзләргә кирәк. Илфат әфәнде, килешәсез микән? Һәм Римзил абый башлаган фикердә, менә монда, мәсәлән, шул ук рус телле журналистлар белән ниндидер конкуренция сизелә микән монда? Ничектер барыбер тәнкыйтьләү бар иде бит ул, артта калганлык дип, ничектер барыбер куркурак хисләр туа дип, менә татар журналистларында дип. Бүген әлеге шикләр бетерелмәдеме? Әле һаман да шул ук проблемалар актуальмы? Актуаль дип саныйм, менә Данилдан башлыйм әле. Данилга каршы киләсем килә, язарга өйрәтеп булмый ул. Әгәр дә бирелмәгән икән, мәсәлән, сез хәтерлисез, танылган журналист Илфак Шихапов мәрхүм 10 класс белемле иде. Ул журналист иде. Мәктәпне, шул ук университетны, институтны кызыл дипломга тәмамларга мөмкин кеше, ләкин аны журналист чыкмаган кешеләр бик күп. Шуңа күрә монда белем бирү системасында үзгәртү карарга кирәк. Шулай ук менә Римзил абый әйтте, милли үзаң тәрбияләүдә. Безнең төп максатыбыз бүген менә оныклары белән генә түгел, этләре белән дә урысча сөйләшергә азапланучы татар бабулялары, дедуляларын тәрбияләргә кирәк безгә. Аларда үз аң тәрбияләргә кирәк. Менә шул максаттан біз эшләр диш. Әлбәттә, мин татар теле өчен җаным тәнем белән эшлим, бирелгәнмен, мине милләтче дип татыйлар, атасалар атыйлар инде. Миңа татар теленең әһәмияте турында сөйләргә кирәкми. Ләкин менә шушы бабуляларга, дедуляларга сөйләргә кирәк, татар теленең әһәмияте турында, оныкларын татар итеп тәрбияләүнең әһәмияте турында сөйләргә кирәк. Моны татарча гына түгел, урыс телле матбугат чараларында да сөйләргә кирәк. Менә шушы мәсьәләдә, юнәлештә республика күләмендә менә бүгенге көндә комиссия оешты. Мин аңа зур өметләр багылыйм. Теге вакыттагы стратегия кебек ничектер һавада эленеп калган бер компания булып калмас дип уйлыйм. Марат Готович тәкъшилегендәге комиссия эшләр дип өметләнәм. Ниндидер эш күрсәтер дип өметләнәм. Менә шул юнәлештә эшләсәк,
һәм милли рухта эшләүче татар журналистларын гына түгел, урыс телле журналистларны да ниндидер кызыксындыру чаралары, ниндидер фестивальләр оештырып, фестивальләрдә ниндидер премияләр булдырып, аларны кызыксындырсак, рухландырсак эшкә, менә бу вакытта безнең рухыбыз бәлки күтәрелеп китәр иде. Илфат әфәнде, оперативлык, сыйфат ягы да бар бит әле, Радик. Килешәсең микән? Чөнки, мәсәлән, газета үз укучысына кадәр барып җиткәнче, ул инде мәгълүмат искергән була, аны кешеләр күптән интернетта да укып белгән була, социаль челтәрләрдә дә сез шулай ук менә бүген актив эш алып барасыз, башка юнәлешләр буенча да. Бүген тамашачыга нәрсә кирәк? Татар тамашачысы шулай ук, мәсәлән, Инстаграмда, шул ук, мәсәлән, интернет версияләрдә утырамы ул, һәм аңа сез шул ук башка дәүләт газеталары белән бер рәттән сыйфатлы мәгълүмат биреп өлгерә аласызмы? Әйе, менә тагын бер проблемаларның берсе, монда инде кадрлар мәсьәләсе хәл итәргә кирәк, һәм бүгенге көндә кадрлардан бераз гына универсальлек таләп ителә. Безнең редакциядә, Шәһри Казан редакциясендә, Аллаһка шөкер, бу эш әйбәт кенә куелды. Без Инстаграмда да, ВКонтактеда, бөтен социаль челтәрләрдә бар, хәтта инде яңа заманча Телеграм кебек каналларда да бар. Менә шуннан да сөйләшү булды. Бүген була икән, бүген шул ук секундта аны укучыга җиткерү. Инде газетада безнең аналитика һәм башка гомумирәк мәсьәләләр яктыртыла. Теге яңалыклар дигән төшенчә хәзер безнең социаль челтәрләргә күчте. Аллаһка шөкер, барып җитә. Һәм бу безнең бөтен газета журналларга да хас сыйфат. Хәтта шәхси газеталарда бу мөмкинлектән файдалана башлады. Аның бит шул ягы да бар. Менә пандемия вакытында безнең газетада, мәсәлән, реклама бирүчеләр азайды, күзгә күренеп азайды, кыйбатсындылар. Шул ук Инстаграмда, башка сайтта безнең акча эшли алды, хәтта пандемия вакытында да. Заманча технологиялар ул әле хәзер инде истәмә табыш чарасы да булып тора. Укучыларны югалтуга китермиме бу? Укучыларны югалтуга китерми, без анализ ясап барабыз. Безнең сайтта бер төрле аудитория утыра, инде газетаны башка төрле категория укый. Һәм ул бит газетадагы чыккан бөтен материаллар да сайтта чыга дигән сүз түгел. Безнең мәсәлән, ул 50-гә 50 куелган. 50% газетада чыккан материаллар сайтта урын ала, калганы юк. Ремзил әфәнде, әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, тулай менә татар матбугаты үсешен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Татар матбугатының конкуренцияга сәләтлеге, көндәшлеккә сәләтлеге, артта калмавы һәм аның үз өстенлекләре бар мәгърифәттә, милли үзаңда һәм аның татар халкына, Татарстанга таянуы. Бу бик кискен тора. Хәзерге вакытта йоклап утырсак, безнең милләтебезне дә, телебезне дә, республикабызны да алып китәргә мөмкиннәр. Һәм моңа кемгә үпкәләргә? Без үзебез, мәсәлән, безнең шушы күпме газет журналлары бар, аларның интернет сәхифәләре бар. Без шуларны укымасак, шушы сәхифәләрне ачып карамасак, шушы татарча телевидение, радиоларны тыңламасак, карамасак, һәм башка телдә дә үзебезнең халкыбыз һәм язмышы һәм Татарстан язмышы хәл иткән вакытта катнашмасак, укымасак һәм аны сатып алмасак, анда әйтелде, соңгы түгәрәк стәлдән соң булган вакытта медиа оештырган һәр киоскта диярлек Казанда байрак астында татар басмалары, Татарстан басмалары, медиа басмалары өчен махсус почмак бар. Алар сатыла, хәтта автоматлар да куелган. Һәр сайтлар бар татарча, һәр газетның, журналның сайты бар. Менә шуларны укып карамагач, сатып алмагач, абунәчеләр язылмагачтын, шушы телевидение тапшыру өчен карамагач, кем гаепле буласың? Без үзебез гаепле, без үзебез ваз кечүебез бар. Шуңа күрә безнең таяну нуктасы үзебезнең рухи азыкны һәм мәгълүмат нигъмәтен үзебез кулланырга тиеш иң башта. Һәм аны төзегәндә катнашырга тиеш, курыкмыйча, җитмичә хакыйкатьне шатнатып язарга тиеш. Менә шул вакытта булачак. Әгәр дә инде ул милли матбугатка, милли мәгълүматкә битараф карый икән, хәтта кайбер журналистлар эшкә урнашырга килгәннәр ди, ана Гөлнара ханым әйтә. Бер татар журналистын да исемен дә белмиләр. Гомергә укымаган газет журналны, китапны, газет, радио, телевизор укымаган, нәрсәдән белгәнсең, ул ничек ул диплом алган? Шулай яшәп ята. Шушындый гавамның, шундый формалашуны яшьләрнең без үзебез җәмәгатьчелек һәм ата-аналар да гаепледер. Шуңа күрә әйдәгез булган мәгълүматны, булган мәдәниятне карыйк, укыйк һәм үзебезнең матбугатны, үзебезнең республика өстендәге язмаларны укымаган, карамаган кеше, минемчә, ул шикле кеше, ул димәк, ул яки милләтне, я Татарстанны сатып та җибәрергә мөмкин, битараф карарга мөмкин. Менә шул турыда сүз барды, һәм Айдар Сәлимгәрәев һәм Илшат әфәнде әйтте, әйдәгез әле менә шушындый экспертлар түгәрәк сталин без ешрак, елга бер түгел, кварталга бер, бәлки ешракта җыелык
һәм сөйләшик, менә кызу сөйләшик. Бүгенге кебек сөйләшкәннең бер аерым проблеманы алып, зуррак итеп, тирәнрәк итеп сөйләшик дигән. Һәм ышанып калабыз ул булыр дип, һәм без тапшыру рөхсәләрендә дә әле милли матбугат темасын күтәрербез дип, барыгызга да бик зур рәхмәт безнең белән тәдә булганыгыз өчен. Сау булыгыз. Рәхмәт. Татар матбугаты үз юлы белән бара, киртәләр азрак булып, ярдәм дә сизелсә, милли журналистика һичшиксез үсештә булыр иде. Исәнлектә күрешергә язсын.